Вассалату вассаламу аля Мухаммадин ва аля алихи ва сахби әҗмәгыйн. Минем чыгыш инде гомумирәк, Идел-Урал төбәге мөселманнары өчен, мөселман җәмгыяте өчен мәдрәсәләрнең әһәмияте. Бөтенесен дә укып тормыйбыз инде, мәдрәсәләр турында болай гомумән әйтеп алганда инде ул күп язылган. Ләкин ни өчен бер төп фикер инде татар, башкорт, мөселман халыкларының Идел-Урал буенда дәүләтләре юкка чыгу инде 1552 елдан бирле юкка чыгуга карамастан, алар үзләренең телләрен, диннәрен, гореф-гадәтләрен, менталитетын саклаганнар һәм бу ның сәбәбе, бердәнбер төп һәм төп һәм бердәнбер сәбәбе ул инде шушы мәчет, мәдрәсәләрнең мәдрәсәләрнең укыту системасының мөстәкыйль булуы, үз кулларында калуы, үз кулларыннан ычкындырмавы, мәдрәсәләр булу аркасында укыту мәгариф системасы алу аркасында. Коммунистик идеология һәм сугышчан атеизм совет чорында инде диннең һәм дини мәгърифәтнең ташлануына, онытылуына китерде. Идел-Урал мөселман халыкларының меңьеллык халык педагогикасы, мирасы дини тәрбия һәм мәгърифәт, ягъни мәдрәсәләр белән бәйле. Дини тәрбия һәм мәгърифәтнең тыелуы буыннар бәйләнешенең өзелүенә, мәдәниятләрнең төрлелеге һәм байлыгының бетүенә китерде. Монда инде чыгышлар бөтенесе дә менә шушы мәдрәсәләр ниләр белән бәйле. Уку, укыту системасы бит инде мәдрәсәләргә бәйле, мөдәррисләргә бәйле, имамнарга бәйле. Һәм безнең инде менә бу мирас, шәҗәрәләрдә дә бит инде әйтеп килтерде, мәсәлән, шул ук аерым гына кешенең шәхеснекен дә алсак, ул фәлән мәдрәсәдә укыган, мәсәлән, Кизләү мәдрәсәсендә, Кизләү мәдрәсәсе билгеле булган. Шушы мәдрәсәләргә барып тоташа, ягъни шәхесләрнең шәҗәрәсен ниен карасаң да, нәселләрен, аларның инде шушы мәдрәсәләргә бәйле булуы һәм шулай ук шәҗәрәләрнең язылуы авылларның да бит инде имамнар, муллалар тарафыннан язылып барганнар, гыйлемле кешеләр тарафыннан, кемнәр укыганнар, мәдрәсәдә гыйлем алганнар, шулар тарафыннан теркәлгән. Ягъни тарихы да, тарихының теркәлүе дә, шәҗәрәләр һәм алар барсы да шушы мәдрәсәләр эшчәнлеге белән бәйле. Мәдрәсәләрнең укыту системасын өйрәнү шушы Идел-Урал буенда мөселман халыкларының рухи-әхлакый максатларының дәвамчылыгын торгызырга ярдәм итә. Мәдрәсәләр татар-башкорт халыкларының мәгърифәт, тәрбия, мәдәният, педагогика һәм башка, ягъни чыганаклары, нигезләре булып тора. 1872 елда Казан уку округының инде татар, башкорт, кыргыз мәктәпләре инспекторы Ратлов язганча, инде татарча тәрҗемәсе, шәкертләрнең акыл үсеше шактый югары һәм гыйлемнәренең бер яклы булуына карамастан, шәкертләр безнең мәхәллә, шәһәр мәктәпләре укытучыларыннан акыл үсеше, по умственному развитию, ди инде, акыл үсеше ягыннан күпкә югарырак тора, ди. Бу сүзләр инде востоковедларның, шулай ук миссионерларның инде шушындый мәгънәдәге сүзләре мәдрәсәләрнең, ягъни алар да аңлаганнар, мәдрәсәләрнең нинди дәрәҗәсе һәм урыны мөселман халыклары өчен Идел-Урал буендагы. Бу мәдрәсә укыту системаларын инде бик күп галимнәр өйрәнгәннәр, бигрәк тә Рәсәй империясе вакытында инде шул ук, мәсәлән, миссионер галимнәр, Ашмарин, Знаменский инде күпләре билгеле дә инде, гомуми рәвештә халык таныш, Ильминский шул ук чукындыру укыту системасын үзгәртеп, чукындыру политикасын, сәясәтен бит инде төзүчеләр, мәсәлән, шул ук Ильминский, Коблов, Остроумов һәм Юзефович дигән һәм башкаларның хезмәтләре дә бу мәсьәләдә бик мөһим. Алардан инде бигрәк тә Остроумов һәм Юзефович дигәннәре мөселманнарның укыту системасын җентекләп өйрәнгәннәр. Шулай ук Җамалетдин Вәлидинең Татарларның мәгърифәте һәм әдәби тарихы тасвирламалары дигән фундаменталь тикшерүен дә аерым билгеләп үтәргә кирәк бу мәсьәләне тикшергәндә. Тарихы буенча инде гомуми рәвештә инде ул тарих галимнәре дә әйтәләр, тарих китапларында да билгеле инде ул. Ибн Фадлан вакытына хәтле үк инде ул Болгар җирендә мәчетләр, мәдрәсәләр гыйлем тарату һәм ислам дине инде таралган булган, шуңа күрә дә әйтергә була, Госман радаллаһу анһу вакытында, өченче халифә вакытында инде хазарларга каршы сугыш булган һәм аларны бит инде җиңгәннәр һәм ислам дине шул заманнан бирле таралган, ә Болгар ханлыгын, болгарларны әйтәләр бит инде ул заманда Хазар, Хазар ханлыгына караган. аларның протекторатында булган, шуңа күрә дә инде ислам дине шул заманнан бирле таралган дип әйтергә була. Һәм инде ислам диненең таралуы иң башта ук бит инде шушы укытуга бәйле. Хәнәфи мәзһәбенең таралуы безнең җирләрдә шулай ук шушы укыту системасының, чөнки хәнәфи мәзһәбе ни өчен таралган, кай җирләрдә таралган? Абу Хәнифәнең укучылары аркылы һәм, ягъни бу мәзһәбне таратучы, белем бирүче кешеләр күп булган, шуңа күрә дә хәнәфи мәзһәбенең таралуы да шулай ук инде шушы мәзһәбне таратучылар, мөгаллимнәр, мөдәррисләр булуын белгертә. Башка мәзһәбләрдән аермалырак буларак инде. Идел-Урал төбәгендә булган галимнәр, сәяхәтчеләр раславынча, һәр мәчет каршында башлангыч мәктәп яки мәдрәсә булган. Моны инде менә шушы шәҗәрәләрне өйрәнгәндә дә, авыл тарихларын өйрәнгәндә дә инде бөтенесе дә раслыйлар. Сез дә инде шулай ук, ягъни мәчет, мәдрәсәләр алар инде авылның төп шушы мәгариф, мәдәният учагы, нигезе булып торганнар. Татарларның мәдрәсәләр системасы, әйтергә була, дәүләт мәгариф системасы функциясен башкарганнар хәзерге заманда, яки инде үз дәүләтләре булган халыклардан аермалы буларак инде, аларда инде дәүләт системасы булса, татарларның мәдрәсәләр, татар-башкортларның мәдрәсәләр системасы дәүләт мәгариф системасын функциясен башкарган, шуңа күрә дә инде ул бетмәгән, дәвам иткән һәм инде аның йогынтысы көчле булган. Мәдрәсә оештыру инде ул заманнарда, элекке заманнарда инде ике генә шарт кирәк булган мәдрәсә оештырыр өчен. Берсе инде ул чыгымнарны тәэмин итәрлек мәхәллә яки иганәче, ярдәм итүче, бай булырга мөмкин, мәсәлән. Һәм икенчесе инде укытуны оештырырлык гыйлемле һәм тырыш мөдәррис. Һәм шушы сәбәпле инде теге урыны, тоткан урыны шул ук миссионерлар, галимнәр раславынча инде татарларда грамоталык инде уку яза белү инде 60 процентка хәтле җиткән, ә урысларда инде ул шул ук китерә инде, ә урысларда 10 проценттан да әзрәк ди. Ягъни 6-7 тапкыр белемлерәк, уку язу таралган булган. Дәүләт урысныкы булуга карамастан, шушы дәүләт астында чукындыру политикасы булуга карамастан, мәчетләрне җимерү инде бер өч тапкыр була бит инде бөтен килеш мәчетләрне җимерүгә карамастан, инде гыйлем менә шушы 1800 нче елларда, 1850 нче елларда инде мөселман халыкларында 60 процентка якын булган укый, укый яза белүчеләр, ә инде урысларда бу инде ир-атларны китерә. Урыслар безнең халыкта ди ун процентка да җитми ди. Бу шулай ук инде күрсәтә укыту системасының әһәмиятен һәм мәдрәсәләр системаның сының нәтиҗәле булуын. Татарларда бу бигрәк тә, башка халыклардан аермалы буларак. Һәм хөкем, шуңа күрә дә хөкүмәт түрәләре, шул ук миссионер галимнәр инде тикшерүче, алар инде мәдрәсәләрне университетларның теология факультетлары, рухи семинарияләр яки хәтта академияләр белән чагыштырганнар. Мәсәлән, магометаннарның халык мәгарифенең чагыштырмача югары дәрәҗәсе, аның дини-әхлакый юнәлешкә салынуы, магометан руханиларының тырышлыгы һәм эчкерсезлеге сәбәпле дип алар язганнар. Укучыларга, шуңа күрә дә ди, укучыларга кытлык юк мәдрәсәләрдә ди. Чөнки мөселманнар гына түгел, ә чукындырылган татарлар һәм мәҗүсиләр дә, мәҗүси язычниклар инде, чуашлар, марилар да Укырга балаларын мәдрәсәгә бирәләр, авылларында урыс мәктәпләре була торып дигән, ягъни бу шулай ук күрсәтә инде әһәмиятен укыту системасының һәм көчле булуын татарларда мәдрәсәләрнең. Һәм инде муллалар укыту вазыйфасын изге бурыч итеп саныйлар дип алар шулай ук раслаганнар. Шуңа күрә дә инде, ягъни укытулар бушка булган бит инде һәм түләү таләп итмәгәннәр. Бу инде менә шушы муллалар укыту вазыйфасын изге бурыч итеп санаганнар, ягъни диннәре ныклы булу аркасында аны дини вазыйфа итеп үз өсләренә йөкләгәннәр. Һәм нәтиҗә итеп инде кыскача, ни сәбәпле бу шушы мәдрәсәләр системасы шундый файдалы мөселман халыклары өчен һәм нәтиҗәле булган? Һәм хәзерге көндә дә, ягъни нәрсәләрен кулланырга була, ул күп теллелек кулланылган укытуда, хәзерге вакытта да юк икән. Шуңа күрә дә һәрбер мулла, хәлфәләр, мәдрәсәдә укыган кешеләр инде гарәп телен, фарсы телен камил дәрәҗәдә белгәннәр. Китаплар укыганнар гына түгел, язганнар һәм шигырьләр дә язганнар. Шул ук инде Ризаэддин Фәхретдин да, Мәрҗанинең дә китапларында инде алар үзләре язган фарсы телендә яки кайберсендә инде гарәп телендә дә язган шигырьләре, шигырьләре бар. Һәрберсе шулай, ягъни гади дини галимнәр буларак кына түгел, ә шушы шигырьләр язу белән дә шөгыльләнгәннәр һәм ул китапларында шушы шигырьләрен язып калдырганнар фарсы телләрендә һәм бу белгертә инде, ягъни аларның шушы ике телне гади мәдрәсәләрдә бөтенесендә дә инде укыганнар, шәкертләр өйрәнгәннәр һәм мәдрәсәдән гарәп, фарсы телләрен белүче булып чыкканнар. Идел буе халыкларының инде мусульман халыкларының рухи мәдәни үсешендә Идел-Урал төбәгендә тотрыклылык һәм толерантлык, хәзергечә әйткәндәй, урнаштыруда мәдрәсәләрнең уңай роле бәхәссез. Мәдрәсәләр халыкның мәгарифкә, дингә, тәрбиягә бәйле рухи ихтыяҗларын канәгатьләндергәннәр. Мәдрәсәләрнең уңышын түбәндәгеләргә бәйләргә була яки бәйле дип әйтергә була. Беренчедән, инде мәктәп-мәдрәсәләрнең тәрбияви функциясе иң югары дәрәҗәгә җиткерелгән. Тәрбияви, төп, ягъни функцияләреннән тәрбияви функция булган мәдрәсәләр Идел-Урал төбәге мосылман җәмгыятенең дини һәм мәдәни ихтыяҗларын канәгатьләндергән, дини һәм дөньяви наданлыкны бетергән, грамота биргән, основа грамотности инде. Мәгарифнең дини-әхлакый аспектына басым ясалган, менә бу төп билге булып тора татар мәдрәсәләренең, бездәге мәдрәсәләрнең уңышлы булуы, нәтиҗәле булуы, ассимиляциядән, чукындырудан котылып калуларының һәм инде менә алда әйткәнчә, хәтта дигән чукындырылган татарлар һәм инде башка халыклар да, шул чувашлар, марилар да балаларын урыс мәктәбе була торып, мәдрәсәләргә бирәләр дип инде алар ниләр язганнар инде, Мәскәүгә җибәргәннәр, ничек итеп моны туктатырга дип. Менә бу мәгарифнең дини-әхлакый аспектына басым ясалуы аркасында дип әйтергә була. Уку түләүсез булган, бу шулай ук. Укытуда күптеллелек кулланылган, мантыйк һәм фәлсәфә фәннәре мөселман теологик белеменең нигезен тәшкил иткән. Шуның нәтиҗәсендә инде төп алар ассимиляциягә һәм чукындыруга бирешмәгән, мөселман халкының үзенчәлекләрен, мәдәни-рухи байлыкларын саклап калганнар. Шәкертләрнең уку китапларын үзаллы күчерүләре, тәрҗемә итүләре һәм аңлатмалар язулары шулай ук моңа тәэсир иткән. Укучылар турыдан-туры мөселман җәмгыятенең дини-иҗтимагый тормышында катнашканнар. Һәм шулай итеп инде, ягъни бу система бит кирәксез булганнан бетмәгән бит инде укыту системасы, мәдрәсәләр системасы, ә инде шушы коммунистик идеология, революция һәм инде сугышчан дәһрилек аркасында алар таратылган һәм хәзерге вакытта да монда инде Гөлфия ханым да әйтеп китте, менә шуны мәдрәсәләргә, әй мәктәпләргә кертеп булмый, андый әйберләрне мәктәпләргә керттермиләр инде. Шуңа күрә дә шушы системаны ничек тә торгызганда, аерым менә мәдрәсәләр буларак та теге урысны ни система булмаган бит инде ул, экзаменнар ниләр булмаган, ә элекке кадими мәдрәсә дип әйтелә, хәзерге вакытта да бар андый мәдрәсәләр һәм алар бик уңышлы дини галимнәр әзерли торган. Шундый мәдрәсәләр генә чын дини галимнәрне әзерли инде. Әбу Бәкер хәзрәт тә белә инде әйбер. Шул иҗаза системасы, ягъни шуларны торгызу кирәк инде, бу турыда сөйләү кирәк хотя бы инде теге. Аны торгызу турында ул өстән инде дәүләт тарафыннан торгызылмый, ә үзебез арасында инде шушындый фикерне тарату, аңлату кирәк инде. Һәм өметләнәбез инде, бәлки бер заман шушы безнең укыту системасы, аның файдалы яклары кулланыла башлар һәм торгызылыр дип инде. Рәхмәт.